Хайырлы көн Татарстан, саулар бізсіз хөрмәтле телевизор караучылар. 22 сентябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы имин көн телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 22 сентябрь бүтән дөньяда автомобильсез йөрү көне буларак билгеләп үтелә. 1973 елдан башлап нәкъ менә бу көнне бүтән илләрдә автомобильдән баш тарту акциялары оештырыла. Бер тәүлек эчендә бер автомобиль ягулык янудан һавага 5-6 килограмм зарарлы матдәләр чыгара икән. Акция көнендә автомобильсез йөрү атмосферага чыккан зарарлы матдәләрне 300 тоннага киметә дигән сүз. Сез дә бүген җәмәгать транспортын, велосипед яисә җәяү баруны сайлагыз. Бүген шулай ук халыкара дәрәҗәдә филләрне саклау көне. Бүген филләр юкка чыгу дәрәҗәсендә. Ә кайчандыр аның 40 төре билгеле булган. Бүген нибары 2 төре, Африка һәм Һиндстан филләре генә бар. Хәзерге вакытта филләр кызыл китапка кертелгән. Мәдәни башкалабызда берсеннән-берсе кызыклы чаралар оештырылып кына тора. Казанның Хәзинә милли сәнгать галереясында Шамаил Арт 2021 каллиграф эшләреннән торган күргәзмә эшли. Һәр теләгән кеше аны 17 октябрьгә кадәр барып карый ала. Күргәзмәне Пушкин картасы программасы белән түләүсез карау мөмкинлеге дә бар. Оста каллиграфларның эшләрен хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина карап кайтты. Ул әзерләгән видеосюжетны карыйк. Каллиграф Ләвән Кара Думан күргәзмәсе ачылды. Күргәзмә Шамаил Арт проекты кысаларында уза. Шамаил Арт гарәп каллиграфиясе һәм ислам сәнгате темасына караган рәссамнар иҗатын берләштергән күргәзмә. Бу чара гарәп каллиграфиясе һәм ислам сәнгате темасына мөрәҗәгать итүче рәссамнарны берләштерә. Казань является хранителем Казанской школы изобразительного искусства. Күргәзмәдә Татарстан, Башкортстан, Петербург, Мәскәү рәссамнары һәм каллиграфлары катнаша. 2021 елгы фестиваль Татарстан Республикасында игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы, шулай ук Габдулла Тукайның 135 еллыгы белән бәйле. Быелгы экспозиция төрек остасы Ләвән Кара Думанның каллиграфик эшләре белән үзенчәлекле. Ләвән бәй бүгенге көндә Төркия ислам сәнгате өлкәсендә танылган эксперт һәм Төркиядә борынгы кулъязмаларны торгызучыларның берсе. Күргәзмәнең концепциясе 5 төс, 5 сүз, 5 хикәягә нигезләнеп корылды. Çok güzel genç bir nesil var ve çok aktifler. Мин үзем Татарстанны бик ошаттым. Монда яшь актив нәсел яши, яшьләр эшли, иҗат итәләр һәм аларның иҗат итүләрендә бик ошаттым. Менә мин киләчәктә аларның ислам сәнгате юнәлешендә дә тагын да үсеп, үсеш алып итүләрен теләр идем. Һәм үзем дә бу юнәлештә ничектер аларга юл күрсәтү ягыннан ярдәм итәргә әзер. Татар Шамаиле галереясы татар халык сәнгате традицияларында пыялада эшләнгән график әсәрләр һәм шамаилләрне тәкъдим итә. Татар халкы мәдәниятенә зур өлеш керткән күренекле эшлеклеләрнең темасы Нәҗип Нәккашның Шамаилләр сериясендә күрергә мөмкин. Татарстандагы һәм татарлар яши торган башка шәһәрләрдәге каллиграфларның уртак бер күргәзмәсе. Ул Шамаил Арт туган тел дип атала. Беренче тапкыр шушындай зур итеп оештырылган күргәзмә бу. Безнең өлгереп җиткәнебезне күрсәтә. Тамашачылар Роза Хужина, Гөлназ Исмәгыйлова, Әлфия Исхакова, Айрат Хисматуллин, Айзат Минхаҗев эшләрендә карый ала. 12-13 yaşımdan başlап Левен бәйдән каллиграфия, хөснәхат сәнгате буенча дәресләр алам. Минем 5 эшем шул күргәзмәдә катнаша. Алар арасында инде Дәрдмәнд әсәренә әзерләнеп ясалган Карап шәһәренә нигезләнгән әсәр бар. Шуннан соң Габдулла Тукайның туган тел шәһәренә нигезләнгән әсәр бар. Күргәзмә кысаларында теләүчеләр пиялада рәсем сәнгате, хәзерге сәнгатьтә каллиграфияның юнәлешләре турында лекция һәм мастер-классларда алалар. Безнең татар милләтенә хас булган шушы матур гарәп язулары бик ерактан килә.
Әгәр дә безнең башкалабыз Казанда революция кадәр 14 мәдрәсә булган икән, аларның бер икесе кыз балалар өчен, калганнары ир балалар өчен була бит инде. Аларның барысында да беренче сыйныфтан башлап матур язу, гарәп язу үрнәкләре укытыла. Һәм менә шу шаңарга кайтаваз булып, инде бүген яңартылган Бакый абый Урманчы тарафыннан яңартылган хаттат эшләре, менә шушы Шамаил сәнгате әйтергә кирәк, бик зур мәйданга җәелде. Төрек җумһуриятенең калган иске язуларны яңартучыда, шулай ук мөгаллим, Казан Кирмәндә урнашкан Хәзинә галереясына җаны тәне белән мөселман булган, гарәп каллиграфиясына гашык булган егет-кызлар килеп, шактый үрнәкләр алырлар. Татар кызлар егетләре гарәп язуына да, гарәп теленә дә һәм дингә дә күбрәк тартылырлар иде. Шамаил арт 2021 күргәзмәсе 17 октябрьгә кадәр эшли. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тинчурин театры яңа 88-нче театраль сезонны яңа максатлар, зур идеялар белән ачты. Театрның баш режиссеры итеп Туфан Имаметдинов билгеләнде. Чаллыда туып үскән, Алабуга мәдәният һәм сәнгать училищесында соңра Гетисның режиссерлык факультетын тәмамлаган Туфан Имаметдинов 2014 елдан Казан дәүләт яшь тамашачы театрына баш режиссер вазифасын үтәгән иде. Ә хәзер без Туфан Имаметдиновны Татар театрында баш режиссер буларак сәламлибез. Хәерле көн, Туфан, исәнмесез? Хәерле иртәләр. Әйе, менә сезнең исемегез дә бит безнең инде Татар театрына, татар драматургиясына зур өлеш керткән. Гаҗәеп Туфан Миңнуллинның исеме белән яңгыраш. Менә сезнең уйлаганыгыз булмадымы? Бәлки менә бу исем сезгә Татар театрында үз исемегезне табарга ярдәм иткәндер. Шулайдыр, бәлки шул турыда мин берничә тапкыр уйлаган идем инде. Бер тапкыр миңа җибәргәннәр иде чакыру, анда менә Камал театрында Хәсән Туфанга багышланган спектакль булган иде. Туфан Миннуллин аны пьесасын язды, Туфан Миңнуллиновны чакырабыз дип. Шуңа күрә монда Туфан җыелып инде, мин бара алмыйча калмадым инде, бардым. Бик шуңа күрә теге әйтәләр бит инде һәр исемнең бер тылсымы бар. Шуңа күрә мин шул әйбергә ышанасыз димәгәйме? Ышанырга туры килә инде. Чынлап та менә без инде әйтеп киттек, сез ТЮЗда баш режиссер булып, анда да бик зур үзгәрешләр керткәнсез. Әйеме, менә нәкъ сезнең спектакльләрегезне карап, балалар да шулкадәр яратып театрга йөри башлаганнар. Аннан соң бит әле әйтергә кирәк, менә бик тә дәрәҗәле алтын битлек иясе Әлиф спектакле дә ул бит сезнең иҗат җимешегез. Ә менә безнең Татар театрына хәзерге вакытта нәрсәләр кирәк? Нәрсә җитми? Менә нәрсәгә сусаган безнең халык? Иң баштан инде аңларга кирәк, театр ул актерлар түгел. Театр ул режиссер да түгел. Театр ул вакыт. Ни өчен? Чөнки менә без карап торабыз, мәсәлән, актерлар яхшы уйныйлар. Режиссер спектаклен куя, әмма тамашачы йөрми. Ни өчен? Вакыт икенче. Кешегә инде икенче формалар, икенче темалар кирәк. Чөнки алар бу темадан инде үсеп чыктылар. Шуңа күрә әйбәт уйнасалар да, әйбәт куелса да, кеше йөрмәсә, театр үз максатына ирешми дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә вакытлы булган формалар белән, вакытлы булган иң мөһим темалар белән, проблемалар белән сөйләшсәң, тамашачыга минемчә кызык була. Бу вакытлы булган темалар дип әйттегез, сез нинди темалар ул? Нинди проблемалар белән сез күз уңында тотасыз? Менә, мәсәлән, хәзерге вакытта инде глобаль проблемалар бар. Шул глобаль проблемаларга куйсак инде спектакльләр, минемчә ул яңача яңгырар, чөнки безнең локаль темалар гына булса, безнең
мөхит турында инде ул хәзерге яшьләргә дә, урта буынга да бәлки кызык та булмас. Чөнки шул глобаль темалар белән кеше хәзер яши, яшәмичә дә булмый инде. Чөнки бөтен җирләрдән, интернеттан, СМИлардан шул темалар турында сөйлиләр. Һәм бу проблемалар инде дөньяга кагылышлы проблемалар, алар безгә дә кагыла. Без аны узып сөйләмичә булмый. Әмне киресенчә түгелме соң? Киресенчә бит театрга кеше шул проблемалардан арынырга дип килә, ял итәр өчен. Минемчә хәзерге вакытта инде кеше шул проблемаларны өстән генә күрә. Теге ул хәзер бу проблемалар хәзерге генә туган дип. Әмма төпкә карасаң инде шул проблемалар алар инде күп еллар, күп гасырлар килә һәм аны ул проблемалар чишелмәсә инде ул проблема булып кала. Шуңа күрә менә аның турында шул глобаль проблемалар турында сөйләргә дә кирәк минемчә. Тинчурин театры исеменнән күренгәнчә ул комедия һәм драма театры. Менә сезгә режиссер буларак моннан кайсысы якынрак? Бу жанрларны дип әйтәсем килә. Иң беренчедән Тинчуринның гомеренә карарга кирәк. Чөнки бу театр Кәрим Тинчурин исеме белән бик бәйле. Аның гомере комедия булганмы соң? Аның гомере драма булганмы соң? Яки аның гомере трагедия булганмы? Минемчә, трагедия булган. Шуңа күрә аны шикләргә ярамый бу комедия һәм драма дигән театр. Аны бөтен кеше белән инде фаҗигалы тормыш белән бетте. Аның гомере инде аны атып үтерделәр. Нинди проблемалар борчыган, шуны карап кына без әйтә алабыз. Тинчурин театры нинди театр ул? Туфан, без инде беләбез, сез тәҗрибәләр ясарга яратасыз. Бу инде театраль лабораториялардан да чыгып, күз алыйбыз без моны. Менә яңа театраль сезонда, Кәрим Тинчурин театрында без менә мондый тәҗрибәләрне, экспериментларны дип әйтик, күрә алачакбызмы? Һәм гомумән алганда, менә нинди планнар белән керәсез яңа театраль сезонга? Тәҗрибәләр минемчә, мин гел әйтәм, минем һәр спектакль инде ул тәҗрибә минемчә. Менә хәзерге вакытта инде без чакырган идек бер режиссерны, Сардар Таһировны. Ул чит ил режиссеры. Ул 7 яшь булганда ул Казаннан китте. Казан егете ул үзе. Казанда туган. 7 яшь булганда аның әти-әнисе Европага китеп инде. Анда яши башладылар. Ул анда белем алды, югары белем алды. Һәм хәзерге вакытта Румыниядә һәм Венгриядә иң яхшы режиссерлардан санала. Үзе чипчиста татар егете инде. Аңа бик кызыклы, ул 20 ел Казанда булмады, ничек Казан үзгәрде. Шуңа күрә Казан бик нык үзгәрде, сез дә беләсез инде. Менә ул шул җирләрдә барып йөргән иде, ул яшәгән җирләрдә, аның бакча шул бәләкәй чакта үскән нинди бакчага барган, нинди елгада коенган, менә шул җирләрдә булды һәм аның белән инде 4 язучы, драматург, шагыйрь йөргән иде. Һәм алар бергәләп инде менә шул пьесаны язалар. Теге шәһәр идентичности турында инде. Һәм ничек кеше үзгәрә үзе шәһәр белән бергә. Менә ул инде 10 октябрьдән башлый, 11 октябрьдән башлый эшне һәм декабрьнең 10 декабрьләрдә инде шул премьера чыгарга дип уйлыйбыз. Демәк, инде читтән чакырылган режиссерлар да эшләячәк Тинчурин театрында. Читтән дип ул бит үзе татар егете булмаса инде, Казан егете булмаса, ул аны чит кеше дип әйтеп тә булмый бит инде. Әлбәттә инде, кан тарта моны. Кан тарта.
жан тартады, кан тартады. Менә ул теге син 20 ел булмаган җирдә инде утып үскән җирдә аның башкача хисләр инде хис итәсең, чөнки гомер шактый гомер үтте. Менә ул кызык минемчә. Ничек шәһәр белән кеше үзгәрә. Моннан кала тагын нәрсәләрне күрә алачакбыз без? Хәзерге вакытта инде октябрь башында безнең Кияү урлау дигән Регина Саттарова спектакль чыгара. Ул комедия. Менә без шул комедияга тамашачыны чакырабыз инде. Һәм балалар өчен Асыл кыш дигән пьеса куябыз инде, спектакль куябыз. Шуңа күрә балалар өчен дә безнең репертуар киңәячәк дип уйлыйм. Бик яхшы. Әлбәттә, инде менә бу башлангычлар барысы да сезгә зурдан-зур уңышлар китерсен, Туфан. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Тинчурин театры тормышындагы соңгы яңалыклар белән сез Instagram сәхифәсеннән танышып бара аласыз. Без алдагы минутларда сезне хәбәрчебез Алия Галиуллинага бирәбез. Йолдызлы Instagramда кемнәрнең фото һәм видеолары иң күп лайк җыйган? Йылдызлы Instagram сәхифәсе сезне сәламли. Эш беткәч, минем җырлап, биеп аласым килә дигән киләсе героебыз. Шулай бии 40 меңнән артык карау җыйган. Җырчы пар Рамил белән Рамилә Хайретдиновларны да авылдан бөтен эшне эшләп бетереп киткәндә әниләре җырлый зата. Озаннарга баруларым, озаннарга баруларым, озаннарга баруларым бүлсәгенә сиңәнә, януларым киерем сезне сиңәнә. Һәр кемгә озатып калып кайтуыңны зарыгып көтеп каршы алучы кирәк. Киләсе язмадагы кебек тугры дусларыбыз да каршы алса, дөньялар түгәрәкләнеп китә. Әле алар белән нинди генә маҗаралар булып бетми. Мәсәлән, киләсе язмадагы кебек. Яисә менә булай. Алдагы язма нигә 100 меңнән артык карау җыйганы видеоны карауга ук аңлашыла. Күңелгә җылылык бирүче, яшәү ямьләүче мизгелләр көн сайын булып торсын. Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Киләсе очрашуларга кадәр. Кешегә тормыш ритмы кирәк. Киеренкелек артыннан йомшару, эш артыннан ял булырга тиеш. Йөрәктән генә үрнәк алыгыз. Ул мускулларын әле йомшарта, әле кыса һәм күпме генә эшләсә дә арымый. Бүгенге көнегез дөрес башлансын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.